Өтөкенен Константин Афанасьевич Борисов, сопредседатель. Бу быйылга бахар оттара барбыттарыгар, оттурмуттарыгар биһиги штаб терилленүлләте. Онно 16 чыгылага терилленүлләте, 16 чыгылыттан 19 үлебитин сагалаабыт. Эти народ бәдин көмөл күнен терилленүлләте. Он эти биһин оропут бәт улахан тимсүлән көддөрдө. Бу штаб күләте тухары дох амараханалардан бәйләрен дөйдүләргәр народтаргар бу айгаларын көмескәлгә торунан план үлеләтләр ите барта улахан күс онна эрели ескетте. Жоңга сәргәгә бихәгә олар мен бәйем humанны җоннор гытыры кәккә саран-саранга тоңлык болсын үлеләттен. Олы сөйрәбен каз бидди терен леспет ага хастак болуын, эдер хастак болуын. Бары бияха учсол курдук сүбелен, әбитәккә бистәңгә кардылан үләбетерттен наһа үрәбен онна каз бидди түгәннәре, каз бидди кардылара кинләр көрүләре бия карак бутыр бидер санаутыр калла. Онна бия маттала уларыян күмсүгә барарга иннеки карда кардыга өссө чоп-чоонан бирергә үләлехтәк. Каннык бары сайды түмсүктән келер. Народ түмстәгенә биддәр улаккан кен кардылары оңортур. Онон мин сана бар бу тас куттал оюр бахара бигеме түмтә. Онна этергиле санабыдын барытта. Бу штаб үләтә көңүл сананан түмүнөн ләбит жон билеген республикага оюр бахара ари угарыян үләбитен түмүттүргә бардыбыт. Мин сана бар бу сотпах үләнне. Онна тон эхилге дәһләргә сахал маннык тез сергә барар дәдүгә була турачы бахар бу бата коллагына каланута хук коллагына тоңу олен бу бештаб Давид көмөл сананан ылнамыт штаб билетин токтоп папуттен. Онна төгөрүк сыл тугар үләйек биттен. Онна нороту түмәргә хас бидди улускаманнык көңүл сананан түмсүбит жоннору түмән. Хас бидди деренага манны көңүл сананан жоннор үләләрен дойдуларга үләләһә олорор жоңга сергәгә өй санаттынан күсәттән көмө боларга турулаһын үләйек биттен. Онан биге бу үләбит манан төмөктәмәт бу биге бу сайынгы үләбит улахан кырдыта. Түмүктүнө курдук, онтон иннебитигер өсө дагана үлелер күйтөктөрө, оларын бире бар маннык өсө сакалга түмсүден болбакка, атыңга эяга үчүгеге түмсүләк булакта.